Кешелек дөньясы барлыкка килгәннән бирле, һәр вакыт галәм һәм үзенең андагы урыны белән кызыксынган. Ислам дине таралгач, бу кызыксыну башка төрле төс ала, үз җимешләрен бирә башлый. Мөселман галимнәре фәннең төп принципларының берсен, бар нәрсәне дә шик астына куюны киң кулланганнар. Һәр нәрсәдән шикләнү юлы аша дөреслекне тапканнар. Бер сорауга җавап алгач, алар тагын да катлаулырак сораулар турында уйлана һәм аларга җавап табу өчен күп көч куя. Бәнү Муса бер туганнары шушы фәнни шик вәкилләренең ачык мисалы булган. Абыйлы энеле Әхмәд, Хәсән һәм Мөхәммәд бине Муса. Аларның әтисе Муса бине Шакир Бәйт әл-Хикмәдә эшләгән беренче галимнәрдән була. Әтиләрен бала чакта югалткан 3 туган, белем һәм тәрбияне Әл-Мәъмун хәлифә канат астында алалар. Әл-Мәъмун ятим калган 3 малайга тәрбия бирүне Исхак бине Ибрахимга йөкли. Аннары аларны Бәйт әл-Хикмәгә җибәрә. Монда абыйлы энеле бер туганнар Яхья бине Мансурдан гыйлем өйрәнәләр. Аеруча математика, геометрия, медицина һәм физикага игътибар бирәләр. Иң олы абыйлары Мөхәммәд үзенең буш вакытын тулысынча математикага һәм фәнни тикшеренүләргә багышлаган. Әнисе Әхмәд белән бергә алар механиканы өйрәнгәннәр. Ул замандашлары булган күп кенә галимнәр белән таныш булганга, аны Хәкими бине Муса дип атый башлаганнар. Икенче абыйлары Әхмәд бине Муса механикада белгеч була. Алман тарихчысы Сигрид Хунке аның турында түбәндәгеләрне язып калдырачак. Әхмәд бине Муса механика һәм геометрия өлкәсендә абруйлы галим иде. Мәсәлән, ул автоматик филтәле яктырткыч уйлап тапкан. Филтә барлыкка килгәч, ул кирәкле күләмдә май сеңдерә. Шуңа күрә җил иссә дә шәмдәл сүнмәй, януын дәвам итә. Һәм бу бер туганнарның бердән-бер казанышы булмый. Мәсәлән, Мәгруф Нәҗи исемле гарәп галимнәренең берсе үзенең Әл-Мирасидул Фәләкия би Багдад исемле китабында түбәндәге юлларны язып калдыра. Мин обсерваторияда абыйлы энеле Мөхәммәд һәм Әхмәд ясаган җайланманы күрдем. Ул аз күләмдәге су ярдәмендә әйләнә иде. Аның өстендә йолдызлар һәм хайваннар сурәтләнгән иде. Күктә бер йолдыз югалгач, бу җайланмада да йолдыз шулай ук юкка чыга. Ә яңа йолдыз тугач, җайланмада да йолдыз сурәте барлыкка килә иде. Туганнарның иң кечесе Хәсән геометрия белән шөгыльләнеп, бу өлкәдә җитди нәтиҗәләргә ирешә алган. Аның чорында яшәгән галимнәрнең чишәргә көченнән килмәгән геометрик мәсьәләләрнең чишелеше аңа бирелә. Аның эллиптик геометриягә багышланган Китабу Шәклил Мудаввар вәл Мустатил китабы күп гасырлар дәвамында Европада галимнәрнең өстәл китабы булып торган. Хәлифәнең кушуы буенча, Бәнү Муса бер туганнары үзләре уйлап тапкан ысулга таянып, җир шарының әйләнәсен исәпләп чыгарганнар һәм аны 39 мең чакрым дип билгеләгәннәр. Гасырлар узгач, заманча технологияләр ярдәмендә җир шарының әйләнәсе 40 мең чакрым тәшкил итү ачыклана. Бары тик 1 мең чакрымга гына ялгышлык ул заман галимнәренең дахилыгын күрсәтә. Бәнү Муса бер туганнарының теге яки бу мәсьәләне җентекләп өйрәнүе, исәп-хисапларда гаҗәеп төгәллеге Александриядән Батамиус кебек танылган астрономнарны һәм аларга кадәр яшәгән галимнәрнең исәпләүләрен артта калдырып узып китәргә мөмкинлек биргән. 150 елга соңрак яшәгән Бируни бу абый-энеләр турында шундый юллар язып калдыра. Муса угыллары ясаган исәп-хисаплар төгәл һәм ышанычлы. Әлеге галимнәр үз чорына күрә югары белемгә ия булып, исәпләүнең яңа ысулын ача алганнар. Алдагы буын галимнәренә исә аларның исәпләүләренең дөрестлеген генә тикшерергә кала. Киләсе сериядә без сезгә Көнбатышта Альфраганус буларак танылган бөек астроном һәм математик турында сөйләрбез. Әхмәд бине Мөхәммәд бине Кәсир әл-Фәргани. Иң беренче булып космик җисемнәрнең хәрәкәтен ачкан һәм кояш йөрешен дәлилләгән галим турында ислам мәдәниятенең алтын гасыры чыгарылышларыннан карагыз.